Әссәламү галәйкүм, мөхтәрәм милләттәшләребез. Яңа Гасыр каналында сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Безнең максат дөньяга сибелгән милләттәшләребезне берләштерү, аларның яшәешен яктырту. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, бүген безнең программада Казанда дөнья күләм зур вакыйга БРИКС берләшмәсе дәүләтләре башлыклары очрашуы уза. Искренне рад приветствовать всех вас в Казани. Наше заседание открывает 16-й саммит БРИКС, который впервые проходит в расширенном составе. Эколог Мидхәт Хәсәновның туган ягы Башкортстанның табигатен саклауда башкарган гамәлләре. Бу бездә кешәнек үле дип йөрелә. Аны мин яңадан восстановить иттем. Су тутыргач балык җибәрдек. Балыклар монда карп та бар, карась та бар, алабуга да бар, шүкә дә бар. Пермь крае Уен районы Чәйкә авылы тарихы һәм бүгенгесе. Пермь краенда татар авыллары турында беренче китап чыгарылган. Без аның белән бик шәп горурланабыз. Татарстанда республиканың мәдәни баш каласын билгеләү фестивале конкурсы дәвам итә. Теләче районы халкы үзенең һөнәрләрен Сәйдәш мәдәни үзәгендә күрсәтте һәм алар кунакларны урамда пешкән коймаклар белән каршы алды. Инде безнең хәбәрчеләребез әзерләгән видеоязмаларга күчик. Зур вакыйгалар, безнең яшәеш, күркәм гамәлләр. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, инде белгәнегезчә, Казанда дөнья күләм зур вакыйга БРИКС берләшмәсе дәүләтләре башлыклары очрашуы уза. БРИКС берләшмәсе 2006 елда нигезләнде. Анда Бразилия, Россия, Һиндстан, Кытай, Көньяк Африка, Гарәп Әмирлекләре, Иран, Мисыр һәм Хәбәшстан, ягъни Эфиопия дә керә. 2024 елда БРИКСта рәислек итү хокукы Россиягә күчте. 16 тапкыр узучы БРИКСны нәкъ менә Казан кабул итүнең үз кыйммәте. Шул хакта безнең күзәтү. Кунакларны сәламләп Казан Кремле диварларында БРИКС саммиты уңаеннан яктылык шоу трансляцияләнә. Спасибо БРИКСу, городская инфраструктура выходит на новый уровень. Казанда БРИКС берләшмәсе дәүләтләре башлыклары очрашуына атап почта маркасын чыгардылар. Аны Казан Кремле күренеше һәм БРИКС саммитының рәсми символикасы бизи. БРИКСка керергә теләп яңадан яңа илләр гаризалар бирәләр. Моның белән горурланабыз һәм бу юнәлештә тагын да ныграк хезмәт куярбыз. С великой миссией. Беренче очрашу БРИКС тарафыннан оештырылган Яңа үсеш банкы президенты Дильма Русеф белән үтте. Очень приятно с вами встретиться. Спасибо за красивейший букет. Я вот теперь это все увидел. Шәһәрне күргәннән соң миндә сезнең төбәккә, Татарстанга яңа караш туды. Эта территория Биредә безнең ата-бабаларыбыз 1100 ел элек ислам динен кабул иткән. Бу дәүләт дәрәҗәсендә ислам кабул ителгән иң төньяк территория. Я давно ожидал визита в вашу республику. Казанда узучы БРИКС саммиты берләшмәдә катнашучы илләр башлыкларының 16нчы очрашуы. Саммитта оешманың барлык әгъзаларының мәнфәгатьләренә туры килә торган бик күп икътисади мәсьәләләр буенча фикер алышулар барды. Я всех вас сердечно приветствую. Мин барыгызны да Россиядә бу юлы Татарстан Республикасының баш каласы Казанда чын күңелдән сәламлим. Бу бик үзенчәлекле, зур үсештә булган төбәк. И мне стало известно. Миңа шунысы мәгълүм булды, 400 ел элек безнең илләрне тоташтырган чәй юлы нәкъ менә Казан аша узган. Кытай чәе шул юл буенча Россиягә җибәрелгән. Чек, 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 чек. Камыр һәм бал. Это ключевое мероприятие российского председательства, проходящего под девизом «Укрепление многосторонности для справедливого глобального развития и безопасности». Россия президенты Владимир Путин Казан Экспо халыкара күргәзмәләр үзәгендә узган БРИКС саммиты утырышында БРИКСта катнашучы дәүләтләрнең гаять зур сәяси, икътисади, фәнни-технологик потенциалга ия булуларын әйтте. Аның әйтүенчә, БРИКСта катнашучы илләрнең барысы да тигезлек, яхшы күрше булып яшәү һәм үзара хөрмәт, дуслык, татулыкның югары идеалларын раслау, шулай ук иминлек өчен чыгыш ясый. Шул ук вакытта безне уртак кыйммәтләр һәм дөньяга караш берләштерә. БРИКС фикердәшләрне үз эченә ала дип әйтү дөрес булыр. Төрле континентларны тәкъдим итүче суверен илләр, үсеш модельләре, диннәр, үзенчәлекле цивилизацияләр һәм мәдәниятләр дип билгеләде Владимир Путин. Интеграцию новых стран-участниц. Дөнья күләм вакыйга БРИКСны төрле илләрдән җыелган 2000 журналист яктырта. Бу көннәрдә җир шары Казан белән гөрли. Үзәк Азия илләрендә кеше хокукларын яклау буенча конгресс координаторы, Кыргызстанда хокук яклау хәрәкәте рәисе Турсунбек Акун киләчәктә 5 ел эчендә БРИКС бик зур бөтендөнья оешмасына әйләнер. Берләшкән Милләтләр Оешмасын алмаштырыр дип уйлыйм. Бу минем фаразлавым, диде. В течение 5 лет может заменить Организацию Объединенных Наций. Может. Ул 35 ел хокук саклау сәясәт өлкәсендә эшли. Дөньяда иң билгеле булган 25 хокук яклаучы бар. Шуларның берсе Турсунбек Акун. Фикерләрне дәвам итик. Хәзер инде ул бик абруйлы бер оешмага әйләнеп бара. Һәм аның җитештерү күләме көнбатыш илләрдән зуррак була. БРИКСка туры килә 37%. 20 иң нык үскән илләрнең дөнья күләмендә 27%. Дөньяның күпчелеге көнбатышка гына карамый, аларның мустақил, суверен дип әйтәбез инде, мәркәзләре, урыннары, илләре бар. Шуңа күрә, әлбәттә, ул бөтен халыкара мөнәсәбәтнең фәлсәфәсен бәлки яңадан уйларга туры килердер шушы вакыйгадан соң. Ул иң шул вәкаләтле, иң әһәмиятле бер чара була халыкара тормышында. Чөнки дөньяда инде хәзер бер полярлы системадан без күп полярлы системага күчеп барабыз. Һәм шуңа күрә дә менә БРИКС бу процесста бик зур роль уйнаячак. Ул хакта инде күптән әйтелә. Инде 30 президентның килүе, БРИКС составында булмаганнарының да килүе бүгенге көндә яңа менә күп поляр система оештыруда катнашуның әһәмиятен аңлыйлар. Ә менә Татарстанга килгәндә, инде Татарстан рәисе инде ул күп еллар буе группа стратегическое видение җитәкли, һәм шуңа күрә Татарстан аша, аның рәисе аша бүгенге көндә Россия бик күп мөселман илләре белән элемтәдә тора. Һәм шуңа күрә инде Татарстанның, менә Казанның бу көндә БРИКСны кабул итү, әлбәттә, ул менә шушы теге инде күп еллар буе барган, инде ул табигый нәтиҗәсе дип әйтер идем мин. Ләйсәнә Садретдинова, Татарлар, Казан. Дәвам итәбез. Шәхесләр елында туган ягы аның табигатен саклау өчен изге эшләр, файдалы гамәлләр башкарган Башкортстанның Авыргазы районыннан эколог Мидхәт Хәсәновны мактап телгә алмый мөмкин түгел. Милләттәшебез Россиянең атказанган төзүчесе, хәйрияче эколог Мидхәт Хәсәнов экологиягә бәйле проектларны уңышлы гамәлгә ашырып килә. Башкортстан Республикасының табигатьтән файдалану һәм экология министры киңәшчесе дә булып тора. Киләсе сюжетыбыз шул хакта. Авыргазы районы үзенең тырыш, уңган уллары һәм кызлары белән горурланырга хаклы. Алар кайда гына яшәмәсеннәр, кече ватанын данлыйлар, аңа ярдәм итәләр. Ханты-Манси автономиялы округының Радужный шәһәрендә яшәүче Русиянең атказанган төзүчесе, хәйрияче эколог Мидхәт Хәсәнов та шундыйларның берсе. Ул гади төзүчедән зур төзелеш оешмасының генеральный директоры дәрәҗәсенә кадәр күтәрелә. Сварщик, аннан укыдым бит инде, подготовительный курсында постоянно. Шуннан монтажник, звеньевой, бригадир, мастер, прораб, начальник участка, начальник потока, начальник управления. Ну, 90-нчы елларны уже генеральный директор булып киттем, строительной компании бит инде. Ой-ой! Кишит! Мидхәт абый 75 яшен каршылаганда һаман яшьләрчә җитез, тынгысыз. Туган авылына кайтып йөри. Аның табигате өчен җан атып тора. Биредәге бугаларга балыклар җибәрә, урманнарда агачлар, гөмбәләр утырта. Бу безнең кешәне күле дип йөриләр. Моны безнең председатель колхоз Мөдәррис абый будырган иде, мин бәләкәй чакта. Аннан ул китте. Аны мин яңадан восстановить иттем. Хәзер восстановить иткәнгә уже менә 14 ел узды вакыт. Хәзер монда балыклар су тутыргач балык җибәрдек. Балыклар монда карп та бар, карась та бар, алабуга да бар, шүкә дә бар. Быел менә дикий сазан да җибәрдек, кара балык та җибәрдек. Мин 60 яшь тулганда мин 6 буа ясарга булдым. Менә корыган, буаган, тошанган буалар бик күп. Шуның өчен 6 күлне мәйдан 60-ка 60 яшь хөрмәтенә узган бульдозер куйдым да, чокып, суын җыеп, балык җибәреп, ну, әзрәк артыграк тырышып ташлаганбыз. Озактан исәпләп караган, 11 булып килеп чыкты. Мидхәт Хәсәнов һөнәре буенча төзүче булса да, гел табигатькә тартыла. Кошларны да кайгырта, агачларны да үстерә. Менә монда бәләкәй генә кормушка ясап куйдык кызлар белән. Менә матур иттереп кошлар безгә рәхмәт әйтәләр, килеп ашайлар һәрвакыт. Без киткәч тә, кайткач та. Монда карлыгачлар өйләнде менә, өй ясадылар. Сандугачлар да сайрай. Тургай песнәкләр даже тукран да килеп йөри. Бу кошлар өчен, җәнлекләр өчен, менә шуларны урманда, тау башында ташласаң, алар бердән ашайлар аны, кошлар. Аннан теге семеналарын чәчә бирәләр бөтен җиргә. Безгә рәхмәт әйтәләр. Мәктәп укучыларын, киләчәк буынны да үз артыннан ияртү максатында алар белән очрашу уздыра, үзенең киңәшләрен бирә. Туган ягын, туган районын, туган республикасын ярату ул алдагы көндә инде илеңне ярату, илеңне саклау, илеңнең тогры гражданины булу булуга алып килә дип уйлыйм. Бүгенге көндә дә Мидхәт Рәүил улы башы-аягы белән җәмәгатьчелек эшенә чумган. Табигатебезне саклау, аны киләчәк буыннарга җиткерү юлында ул. Ул безгә кедр утырту турында сөйләде, табигатебезне саклау турында сөйләде. Иң беренчесе, мин сразу үләм әйтеп, балаларны тәрбияләргә кирәк. Һәм менә безнең кебек олы кешене перевоспитать итеп булмый. Башкортстанның Авыргаз районыннан Илфира Нигъмәтуллина, Рузил Имамов, Татарлар. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, сез Татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә. Пермь крае Уен районы Чәйкә авылы тарихы һәм бүгенгесе. Пермь краенда татар авыллары турында беренче китап чыгарылган. Без аның белән бик шәп горурланабыз. Татарстанда республиканың мәдәни баш каласын билгеләү фестивале конкурсы дәвам итә. Теләче районы халкы үзенең һөнәрләрен Сәйдәш мәдәни үзәгендә күрсәтте һәм алар кунакларны урамда пешкән коймаклар белән каршы алды. Пермь краенда 80-нән артык татар авылы бар. Шуларның 7-се Уен районында урнашкан. Чәйкә авылына беренчеләрдән булып нигез салына Карамыш авылының борынгы исеме. Ул 1636 елда ук барлыкка килә. Безнең хәбәрчеләребез анда барып, Уен татарларының бүгенге тормышы белән танышып кайттылар. Бүгенге видеоязма Чәйкә авылының тарихы һәм анда гомер итүчеләр хакында. Чәйкә саласына юл тотканда сәяхәтчеләр беренче чиратта Уен авылына эләгә. Биредә туктап калмыйча мөмкин түгел. Беренчедән, бу административ үзәк, икенчедән, авылда матур яр буе бар. Аны 2006 елда элеккеге завод буасыннан төзекләндергәннәр. Тарихчылар фикеренчә, бу якларда беренчеләр итеп ханты-мансылар яшәгән. Аннан биредә татарлар да тормыш итә башлаган. 1749 елдан башлап бу җирләргә актив рәвештә руслар күченә башлый. Бу күренеш Көнгер сәүдәгәре Тимофей Шавкунов тарафыннан ачылган Уен бакыр эретү заводы эшли башлавына туры килә. Бүген Уен районында 13 меңгә якын кеше гомер итә. Татарлар шул санның өчтән бер өлешен тәшкил итә. Күпчелек географик атамалар төрки тамырлардан ясалган. Уен топонимы да уяу, ягъни йокламый торган сүзеннән барлыкка килгән. Чыннан да, зур һәм кече уяларның кисешендә урнашкан буа кыш көне дә уяу кала, ягъни бозланмый. Биредә яшәүчеләр өчен бу җир яраткан ял итү урыны. Уен авылыннан 13 чакрым ераклыкта Ирин елгасыннан уң ярында Чәйкә дип аталган борынгы татар авылы урнашкан. Тарихи мәгълүматларга караганда, 350 ел элек аны Тойкино дип йөрткәннәр. Ә 1636 елгы документларда авылның атамасы Карамышка үзгәртелгән. Чәйкә топонимы исә бу җирлеккә 1704 елда староста Чәйкә Кучуков исеменнән бирелә. Бу хакта 2004 елда саланың 300 еллыгына багышланган конференциядә тарих фәннәре докторы Фәйзелхак Ислаев сөйли. Галим үзе дә тумышы белән Чәйкә авылыннан. Пермь краенда татар авыллары турында беренче китап чыгарылган. Без аның белән бик шәп горурланабыз. Шуңа күрә ул китапның авторы язган да, әйтеп тә куйды инде. Хотя авыл 1636 елларда барлыкка килгән булса да, перепись язмаларында Чайка исеме белән беренче мәртәбә язылган булгач, значит, шул вакыттан алып барасыз авылның тарихын. Шулай ук әлеге төбәкнең тарихы һәм риваятьләре, җирле татарларның шәҗәрәләре хакында Алия Нәҗип кызы Нәҗипова да китаплар бастыра. Аның беренче хезмәте Язмышларда авылым тарихы дип атала. Икенчесе Урал егете гармунчы егет. Бу китабы авылдашы Мабит төрмәсендә Муса Җәлилнең көрәштәше булган Нәҗип Гәрәевкә багышланган. Сугыштан кайткач ул мәктәптә музыка һәм немец теле укытучысы булып эшли. Алия Нәҗипова үзе дә аерым китапка лаек шәхес. Сәламәтлек ягыннан чикләр булуга карамастан, бала һәм үсмер чагы сугыш һәм сугыштан соңгы елларга туры килсә дә, ул Пермь мәдәни мәгърифәт училищесын, аннан Чиләбе мәдәният институтын тәмамлый, китапханәдә эшли. Бүген Алия Нәҗип кызына 84 яшь. Ул һаман да туган авылының тормышында кайнап яши. Үземә үзем рәхмәтле шушы профессияне сайлаганга. Шуның өчен минем күңелем үсте, дөньям киңәйде, дөньям ачылды инде. Бүген Чәйкә Уен муниципаль бүлгесенең иң эре татар авылы. Саланың нәкъ үзәгендә 1990 елда төзелгән ике катлы мәктәп бинасы урнашкан. 2012 елда уку йортына чыгышы белән Чәйкә авылыннан булган Советлар Союзы герое Лотфулла Сибай улы Сибагатуллин исеме бирелә. Аның шәҗәрәсе, батырлыгы һәм тормышына мәктәп төбәк тарихы музееның аерым бүлеге багышланган. Лотфулла абый безнең мәктәптә укыган. Свердловскийда педтехникум бетергәннән соң монда Чайкага килеп рәсем укыткан, татар теле укыткан. 1938 елны аны Кызыл армиягә алганнар, финнар белән фин сугышына киткән. Аннары 1941 елда Бөек Ватан сугышы башлангач киткән сугышка. Уен районы Пермь краеның көньягында, Чернушка, Көнгер һәм Барда районнарының чигендә урнашкан. Бу казанышлары һәм данлыклы кешеләр белән танылган Россиядә татарлар яши торган иң зур территорияләренең берсе. Уен муниципаль бүлгесе татарларның туган телләрен саклау, балаларын тәрбияләү эшләрендә, укуларында һәм иҗатларында нинди уңышларга ирешкәннәре турында киләсе сюжетларыбызда да сөйләрбез. Инсаф Абдулла, Альфия Габдушева, Юлия Шлентова, Татарлар, Пермь крае. Татарстанда республиканың мәдәни башкаласын билгеләү фестиваль конкурсы дәвам итә. Әлеге бәйге Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миңнехановның хәер-фатихасы белән инде икенче ел рәттән уздырыла. Чара халкыбызның һөнәрләрен, гореф-гадәтләрен, һәр районга хас үзенчәлекләрен барларга мөмкинлек бирә. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, без сезне Казанга үзләренең һөнәрләрен күрсәтергә дип килгән районнар белән таныштырып барабыз. Һәрберсе үзенчәлекле. Татарстанның төньягында урнашкан Теләче районы башкала халкына нәрсәләр тәкъдим итте икән? Эльвира Хөснетдинова сюжетын карыйк. Татарстанның мәдәни башкаласын билгеләү чаралары Казанның төрле мәйданчыкларында уза. Алар арасында Ленин, Пушкин исемендәге мәдәният үзәкләре, Чулпан мәдәни үзәге, шулай ук Галиәсгар Камал театры, Әкият курчак театры. Теләче районы халкы үзенең һөнәрләрен Сәйдәш мәдәни үзәгендә күрсәтте һәм алар кунакларны урамда пешкән коймаклар белән каршы алды. Быел мәдәни башкаланы билгеләү чаралары Россиядә барган гаилә елына багышланган иде. Теләче районы да иң күренекле гаиләләрен тәкъдим итте. Алар арасында мөгаллимнәр династиясе дә, спортчылар гаиләсе дә бар. Теләче районы көрәшчеләре белән дан тота. Әйтик, алар Гыйниятуллиннар гаиләсендә берничә. Йортның хуҗасына сорау бирик әле. Исәнмесез. Менә шушындый милләтебезгә асыл ир егетләрне үстерер өчен, шундый көрәшчеләр үстерер өчен нәрсә эшләргә кирәк? Бәләкәйдән эшләп, әйбәтләп шөгыльләнеп үстерергә кирәк. Алар инде җиңелсәләр инде ачуланмаска, җиңсәләр мактарга, шулай итеп әкрен-әкрен кереп китәләр инде көрәшкә. Менә безнең әти көрәшче, әнинең әтисе, бабай безнең көрәшче. Безнең яшь чакта или атланып йөрешли инде, или спортзалга чыгып көрәшли. Шуңа күрә без инде күбрәк шул төрләрне сайладык. Рифкать Шәфиковны юлда йөргән күп кеше белә. Теләче районы яныннан машина белән узганда, һичшиксез, күпләр аның музеен карап, урамдагы мичтә пешкән аш-судан авыз итми калмыйдыр. Быел Рифкать белән Гөлнур Шәфиковлар 55 ел бергә гомер итүләрен, ягъни Зөбәрҗәт туйларын билгеләп үтә. 8 оныгыбыз бар, 4 балабыз бар, 3 оныкчыбыз бар. Менә тагын бер оныгыбыз өстәлергә тора, Алла бирсә, исән сау булсыннар. Инде менә хәзер үкенеп тә куябыз, ишәп тагы бер 2-3 тап кайтмады икән дип. Балалар семьяның бәхете. Сәйдәш мәдәният үзәгендә киң ярминкә җәелдерелгән. Күргәзмәдә Теләче халкының тырышлыгын да, уңганлыгын да күрергә мөмкин. Умартачы Сабирҗановларның продукциясе бик зур кызыксыну уята. Нәселдән килгән һөнәр. Әти, әтинең бабайсыннан дип әйтсәк тә була. Әтинең бабайсы шулай ук колхозда эшләгән. Шуннан соң менә әти 80нче елларда, 80нче еллар башында укып кайтып умартачылыкка инде колхоз умарталыгына эшкә кергән. Хәзер пенсиягә чыкты инде, но алай да эшли. Шуның артыннан мин дә генә инде киттем. Шул менә бергә хәзер гаилә умарталыгы булып эшлибез. Бездә бик тәмле сырлар чыга, натуральныйлар. Бездә 10 төрле сыр чыга һәм бик сыйфатлы майлар чыга. Кеше бик яратып ала аны. Күп җирләргә китеп бара инде ул. Районыбыз чиста авыл хуҗалыгы районы, 57 мең тонна бүген икмәк җыелып алынды. Район буенча 24,5 центнер гектарына уртача безнең инде икмәк җыелды. 2012 елда безнең сәнәгать майданчыгы барлыкка килде бит инде районыбызда. Сәнәгать майданчыгында безнең бөтен резидентларыбыз промышленность төреп, районыбызның экономикасына зур өлеш кертәләр. Инде яңа эш урыннары булдырды. Аннан тыш шәхси хуҗалыкларда эшмәкәрләребез, әлбәттә, бүген эшләгән кешегә бүген мөмкинлекләр зур. Теләчедә 14 меңгә якын кеше яши. Зур булмаса да данлыклы шәхесләр биргән төбәк. Җырчы Таһир Якупов, язучылар Фатих Хөсни, Мәхмүт Хәсәновны гына да әйтү җитәр иде. Танылган галимнәре, эшмәкәрләре, журналистлары, артистлары бар районның. Авылдан чыгып киттем 15 яшьтә мин, Югары Кибакаҗадан. Халык иҗаты йортында баянчылар курсында укыдым да, Теләчегә баянчы булып кайттым. 16 яшьтән эшли башладым Теләчедә баянчы булып. Заманда Мишә сулары киң иде, зур иде. Хәзер кечерәеп калган бит инде. Аның бер ягыннан икенче ягына йөзеп чыгарга да куркыныч иде. Иҗат шунда башланды инде, әйе. Теләче белән араны өзгән юк инде, туган як. Даими кайтып торабыз һәм бик шатланам. Теләче бик үсә, күтәрелә, матурлана. Безнең инде Теләче бик кечкенә район. Ниндидер зур елгалары, таулары, урманнары булмаса да, аның иң зур байлыгы билгеле кешеләр. Бөтен өлкәләрдә бик югары нәтиҗәләргә ирешеп килә, республикада исеме гел яңгырап тора. Безнең Теләче төбәге талантлы шәхесләргә бай һәм алар арасында Ленин ордены кавалеры, безнең якташыбыз. Шулай ук менә татар милли ашларын илебезгә генә түгел, дөньяга таныткан Юныс Әхмәтҗанов та бар. Без аның белән нык горурланабыз һәм районыбызда үзебезнең аш-су фестивален булдырдык. Һәм инде менә шушы аш-су фестивалендә беренче, икенче, өченче урын алганнарны, иң-иң хуҗабикәләрне, тырыш хуҗабикәләрне бүген бирегә чакырдык, алып килдек. Теләче районының концерт программасы да ныклы гаилә ил терәге дип атала. Чарада катнашу өчен районның төрле авылларыннан 400гә якын үзешчән килгән. Монда балалар да, өлкән яшьтәгеләр дә бар. Узган ел районда Киләчәк дигән яшьләр үзәге төзелгән иде. Димәк, районда мөмкинлекләр зур һәм бүген моңа Казан тамашачысы да инанды. Эльвира Хөснетдинова, Владимир Гурьянов, Татарлар, Казан. Менә шундый вакыйгалар дулкынында яши бүгенге халкыбыз. Заманалар нинди булуга карамастан туган телен, моңын, иманын саклап кала алдык без. Монда һәркемнең үз өлеше бар. Исәнлектә очрашырга язсын, хөрмәтле тамашачыларыбыз.